Иртә яраткан тамашачыларыбыз. 2021 елның беренче эш атнасы төгәлләнү, ял көннәре килеп җитү белән котлыйм сезне. Һәм әйдәгез бу вакыйганың шәп җырлар белән билгелик. Эфирда кайнар хит, сезне сәламлыйм мин, Айсылу Габдинова. Хөрмәтле тамашачылар, искәртеп үтәм, яңа елга аяк баскач, без дә яңардык бит. Хәзер яраткан җырчылар һәм җырларыгыз өчен телефон номеры аша түгел, ә Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркемендә тавыш калдырга кирәк. Барысы да гади. Безнең төркемгә керәсез, җырчы өчен тавыш калдырасыз. 16 гыйнвар рәсми рәвештә тозлы бурычлы ризык көне буларак билгеләп үтелә икән. Шул уңайдан җырчылар белән нинди төр ризыкка өстенлек бирүләрен дә ачыкларга булдык. Кем өчен тозлы балык тел йотарлык азык, ә кем бөтенләй тозсыз ашый. Сораулар күп, җаваплар да табылды. Азакка сузмый, башлыйбыз. Татарстанның атказанган артисты Виталий Агапов ризык сойлап сырланып тора торган кеше түгел. Тозсызрак булып туелса, тоз салып ашыйм, бурычы җитмәсә өстим, тавыш чыгарып, миңа ошамый дигәнем юк, дип белдерде автор башкаручы. Әмне үзенә ашарга пешерергә туры килсә, Виталий әфәнде тузны азрак сала икән. Бик тузлы булып китсә, аны төзәтеп булмый. Әмне туз җиңелчә булса, кунаклар тиешенчә салып ашый ала, дип хәйләсе белән уртаклашты ул. Виталий Агаповның бу киңәшен язып куйгыз кирәге чыгар. Шулай ук аның башкаруында яңа кәтүк түти җырында тыңлагыз. Кәйфләрегез күтәрелер. Сыйыр сауған, кәтүк түттейір тұттырып сыйыр сауған. Мүкләк сыйыр дип кәшіннәп шиләг ауған. Мүкләк сыйыр дип кәшіннәп шиләг ауған. Мүттіридәддей базарларда сыйыр сатқан. Мүттіридәддей базарларда сыйыр сатқан. Сыйын іштен бір азғына салып айтқан. Сыйын іштен бір азғына салып айтқан. Жүгірә мұнша жаққан, кәтіп түтті жүгірә мұнша жаққан. 9 айдан тұпырдатып алай тапқан, 9 айдан тұпырдатып алай тапқан. Шоқтар қатқан, мұны көріп ауыл халқы шоқтар қатқан. Малайға да мүкләк бие бисім таққан, малайға да мүкләк бие бисім таққан. Кәттік дүттейнік жалайсың аузың жәйіп, кәттік дүттейнік жалайсың аузың жәйіп. Андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып. Кәттік түттейір тұттырып сыйыр салған, мүттіридәддей базарларда сыйыр сатқан. Кәттік түттей жүгірә мұнша жаққан, 9 айдан тұпырдатып алай тапқан. Мұны көріп ауыл халқы шоқтар қатқан. Мүкләк мұлай өсіп жеттіп жегіл болған. Келген төші бейішіне бәкіт толған, келген төші бейішіне бәкіт толған, келген төші бейішіне бәкіт толған. Мінді сиға сұңлап туған мүкләк малай. Хөрмәтле тамашачылар, кайнар хитта тавыш бирү тәртибе үзгәрде. Хәзер шалтыратырга да, SMS юларга да кирәкми. Бар тик ВКонтакте шелтәренең Болгар радиосы төркемендә сез үзегезнең тавышларыгызны калдыра аласыз.
Һәм шулай ук жыр барышында экранда сез QR-кодны күрәчәксез, һәм инде шуңа телефонның камерасын юнәлтеп, сез турыдан-туры Болгар радиосы төркеменә эләгәчәксез. Һәм шулай ук бездә хәзер аралашу мөмкинлеге дә бар. Тапшыру барышында сез үзегезнең фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне ВКонтактеда Болгар радиосы төркемендә калдыра аласыз, һәм инде туры эфирда мин аларның иң кызыклыларын укып үтәрмен һәм сезгә дә җавап бирермен. Без тапшыруның темасына кайтыйк. Урсалтау җыры белән хит-парадта катнашучы Арыслан өчен дөньядагы иң тәмле ризык әбисе пешергән ипи. Шул ипигә акмай ягасың, ул эреп китә. Аның өстенә шикәр сибәсең һәм кайнар чәй белән ашыйсың дип кызыктырып сөйләде ул. Арыслан аны балачакта бик яратып ашый торган була. Әбисенең тәрәс төбендәге бурычны ашап күккә менеп төшкәнен дә искә алды Арысланы. Дус кызым Альбина шуны ашап кара, бик тәмле дип әйтте дә, мин ашадым. Әбисе төшереп кенә коткарды дип көлеп искә ала ул. Хәзер җырчы үз теләге белән яратып том ям ашый. Без аның җырына күчәбез. Туры эфирда кайнар хит тапшыруы дәвам итә. Дуслар, Айсылу нигә телефон тотып тора икән дип бер дә аптырамагыз. Тапшыру барышында мин ВКонтакте шелтәренең Болгар радиосы төркеменә кереп, сездән килгән тавышларны күзәтеп барырмын һәм инде сезнең комментарийларны да нәкъ менә телефоннан укырмын. Шуңа күрә сездән хәбәрләр көтеп калабыз. Анастасия Макарова дөрес туклану яклы.
Шуңа күрә дә башкаручы тозсыз, бурычсыз ризыкларга өстенлек бирә. Ешкыда Анастасия салатларга соус та салмый. Гомумән азык-төлекнең чын тәмен татыр өчен тоз, бурыч тәмләткечләр кулланмаска кирәк ди башкаручы. Анастасия дөрес тукланырга тырышса да, бер кимчелеген яшереп кала алмады. Җырчы баллы ризыклар ярата икән. Ләкин аларны да төшкә ашка кадәр ашап калырга я булмаса күләмен киметергә тырыша. Алар буйсын өчен бик зарарлы шул ди Анастасия. Татарстан җыры белән хит-парадта катнашучы Анастасия Макарова өчен тавышлар юларга онытмагыз. Моның өчен Болгар радиосының ВКонтакте төркеменә кереп, сораштыруда катнашырга кирәк. Şiitelернең җитәр төсләре, шүләренең татлы исләре, әмсәндерә, тик йөрәккә кирәк җырларым, киң илелем норман кырларым, булсын гына, булсын гына. Туры эфирда кайнар хит-парадыбыз үз эшен дәвам итә. Рекламадан соң сезнең яраткан җырларыгызны тыңларбыз, һәм инде сездән килгән комментарийларны да укып китербез. Бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Туры эфирда кайнар хит үз эшен дәвам итә, һәм тагын бер кат исегезгә төшерәм, бездә тавыш бирү тәртибе үзгәрде. Хәзер шалтыратырга да, SMS юлларга да кирәкми, бу артык ВКонтакте шелтәренең Болгар радиосы төркемендә генә сез үзегезнең тавышларыгызны юллый аласыз. Һәм шулай ук бездә хәзер аралашу мөмкинлеге дә бар, һәм инде әйдәгез сезнең фикерләрегезгә күз салып та киттек. Болгар радиосы төркеменә керәбез һәм укыйбыз. Рузидә Гатауллина исемле тамашачыбыз язган.
Барлык җырчыларны да хөрмәт итәм, җырларын да яратам. Тик менә шушы Лилия Муллагалиева башкарган гөрләвекле балачак җыры күңелемә сарымай булып ятты. Әйтерсең, бу җыр нәкъ безгә багышлана сыман безне балачакка кабат кайтарды. Рузидә ханым, фикерегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да балачакны һәрберебездә сагына һәм 1-2 көнгә генә булса да анда кайтасы килә. Чөнки балачакта безне озак йоклаган һәм күп итеп ашаган өчен мактап торалар иде. Хәзер нигәдер киресенчә. Тагын бер фикергә күз салыйк. Салават Ильясов исемле тамашачыбыз язган. Радик дустымның, якташымның җырына тавышларыбызны бирәбез дигән. Аңлавымча, Салават әфәнде, Башкортстан тамашачысы һәм инде күрше республика безне карый икән, сезгә ялкынлы кайнар сәламнәр җибәрәбез, чөнки ул Радик Миңнебаевка якташым дип язган. Башкортстанда инде сәгать 1-нче, сез йокларыгызны туйдырып, шәйләрегезне эчеп тулысынча безгә кушылгансыздыр. Тавышларыгыз өчен рәхмәт. Без тапшыруның темасына әйләнеп кайтыйк. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар гаиләсе барлы марафонга кергән. Меню буенча гына тукланабыз дип килде Алмаз. Аларга хәзер тозлыны да, бурычлыны да, камырлы баллы ризыкларны да ашарга ярамый. Шул ярамыйларга карап утырабыз дип килә Зөлфирә. Алмаз исә бераз кагыйдәләрне бозып, кочып кына ашый икән. Ни пешергән пәрәмәчне ничек ашамыйсың инде ди ул. Шынлыкта исә Зөлфирә дә, Алмаз да тозлы, бурычлы ризыклар ярата. Шәптән түгел җырын тыңлыйбыз. Өкінмәбіз дия, кеткен едік айрылып. Тек неге сұм өкінідірі, яшибіз гүл сағына. Ялгыш жырга язам икән, бәхетебез кителде. Үзеңдә бит онытмаган, әллә белми дисеңме? Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Достым, мен синең ярдәм кирәк иде. Йөргән кызыма тәкъдим ясарга булдым. Тәкъдим? Әйе. Син бит йөргән кызың да юк иде әле. Без йөргәнә башладык. Һәм Тимерне кызы вакытында суасым килә. кем эшлисең? Син үзең дә шулай йөрдең бит. Ул итен әллә качан булган әйбер. Аны искә алмыйк. Нинди ярдәм? Күрешкәндә китәсең гел, ашыгам дигән булып. Үзең ничә мәртәбә карыйсың бит борылып. Күренә күзләреңнән үк йөрәгеңнең ялкыны. Хәлләремне сорашасың, әллә кемнәр аркылы. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел,
Шәптән түгел, хәлләр икебез дөньяда. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел. Хөрмәтле тамашачылар, инде әйтеп үткәнемчә, хәзер без аралаша алабыз. ВКонтактеда сез үзегезнең комментарийларыгызны калдыра аласыз. Һәм әйдәгез тагын бер каталарга күз салыйк. Винарисның яңа елда бераз ябыгасы килми микән дип язган тамашачыбыз. Беләсезме, минем уйлавымча, аның ябыгасы килмидер, чөнки Винарисның тазалыгы русча әйтмешли аның изюминкасы. Ләкин Винарис, сезгә мөрәҗәгать итәм, сез дә безнең төркемгә кереп, тамашачыбызга җавап калдыра аласыз. Шуның белән безнең аралашуыбыз тагын да җанлырак һәм кызыклырак булыр иде. Без тозлы бурычлы темабызны дәвам итәбез. Гөрләвекле бала чак җыры белән кайнар хитта катнашучы Лилия Муллагалиева маринатланган тозлы ризыкларны ярата. Ләкин еш кына диеталарда утыру сәбәпле үзен шикли. Шуңа да җырчы бәйрәм вакытларын бик ярата. Тәмле ашап калып була дип көлә ул. Әйдә ашарга пешергәндә Лилия ханым тозсызрак пешерә. Дөрес туклануның бер чагылышы бу. Гомумән җырчы тозсыз ашый. Кеше өчен нормаль булган ризык миңа тозлы булырга мөмкин ди ул. Гөрләвекле бала чак җырын башкаручы Лилия Муллагалиева да сездән тавышлар көтә. Гөрләвекләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь кыймам кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтүе рәхәт иде. Елга ярына басып, кар суларын ташыйды. Асып кием тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк, кар суларын ташыйды. Асып кием тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк. Итегеше су булса да, егермәдәгиләргә бушатыкта кирәк иде, калды сагынып сөйләргә. Әниләр дә белмәй иде, кайда нишләп йөрүне. Рәхәт иде тузганактан, тәкыяләр уруы. Хәзер инде безнең кебек, уйламый бала чага, кар суы да шаулап түгел. Әллә нигә тынага, хәзер инде
Хөрмәтле тамашачылар, экрандағы QR кодқа берде оптырамагыз, телефонның камерасын нәк шунда юнәлтеп, сіз турыдан-туры Болгар радиосы төркеменә эләгәсез. Һәм инде атна дәвамында сіз шунда кіріп, ашыктан-ашык кемнең күпме тавыш җыйганын карап бара аласыз. Барысы да бик гадел һәм бик гади. Әйдәгез, хәзердә кемнең күпме тавыш җыйганын карап үтик. Гомумән 1500-дән артык кеше тавыш юлаган, һәм ул тавышларның 30% Лилия Муллыгалиеваның гөрләвекле бала чак җыры өчен. Әле генә җырлаган Лилия Муллыгалиева беренче урында. Икенче урында Мирзаяновлар гаиләсе шәптән түгел җыры 360-тан да артык тавыш җыйган, өченче урында Башкортстаннан булган Радик Миңнебаев беренче мәхәббәт җыры 22% сезнең тавышларны җыйган. Әйнді соңғы урында әлеге 9 гына тавыш җыйып Анастасия Макарова Татарстан җыры өчен мин күбрәк тавышлар килер дип ышанып калам. Алсу һәм Азат Фазлыевлар гаиләсендә ашханәдә хуҗабикә әлбәттә алсу. 3 баһадирем бар. Өчесенә дә ярарга тырышам ди ул. Ләкин шулай да Азат та Фазлыевларның уллары Аяз белән Ильяс та алсу нәрсә пешерсә, шуны ашыйлар икән. Кая вакыт атналык рацион төзеп куям. Атнага бер булса да балык, итле ризык, аш пешерәм дип белдерде алсу. Азат исә кәефе булганда якыннарын тәмле бер пешереп сыйларга яратуын әйтте. Мин аеруча учакта пешерергә яратам. Саф һавада пешерү үзе романтика иш ди Азат. Нинди рәхәт безнең өебез дип җырлаучы Фазлыевлар гаиләсе өчен шулай ук Болгар радиосының ВКонтакте шелтәрендә тавыш калдыра аласыз. Урамнарда яна кичке утлар, ашлы бия кайтып киләмен. Кетті баламын, сен ақылым, тәрәзәдә генә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Онытыла бөтен арыганым, кайтып кереп сине күрүгә. Бер-беребезне шулай күңелләр, ни арада сагынып өлгерә. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Урамнарда яна кичке утлар, ашлы бия кайтып киләмен. Кетті баламын, сен ақылым, тәрәзәдә генә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да
Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым. Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Так, карыйк әле, укып карыйк. Виталий Агапов нигә гел эшләпәдән икән, әле аның чәче юкмы дигән тамашачыбыз. Дөресен әйткәндә белмим, тикшереп караганым юк, чәче бармы, юкмы. Ләкин минем уйлавымча бу имидждер. Мәсәлән, Мөнир Рахмаев та гел эшләпәдән җырлый бит. Бер нәрсә булса да мин сезгә уларга бәйрәмнәргә тарак һәм фен бүләк итәргә киңәш итмәс идем. Кирәк булмагы бар. Ойдар Вафин язган, «Койда Салават абый Урсал тауны җырласын» дигән. Ойдар әфәнде, бездә Урсал тауны Арысланы башкара. Һәм инде өлкән буыннан яшь буынга җыр күчү бик матур күренеш дип саныйм. Чөнки инде димәк безнең җырларыбыз, моңнарыбыз, гореф-гадәтләребез яшәячәк һәм алга таба барачак дигән сүз бу. Арысланы да Урсал тау җырын бик матур итеп яңа яңгырашта башкара. Аның өчен сездән күп итеп тавышлар көтеп калабыз. Син койларда җаным дип җырлаучы Айдар Тимербаев итле ризыкларга өстенлек бирә. Духовкада пешерелгән каз, үрдәк ише ризыклар иң яратканнарым рәтендә. Ашаганда бурычлы соуслар кулланам дип сөйләде автор башкаручы. Шулай Айдар әфәнде кайнар түгел, бераз җылымса чәй эчүен әйтте. Айдар Тимербаевны кунак итәсегез булса, белеп торыгыз, ул тәмле итеп пешерелгән ит бәлеше, өчпочмаклар ярата. Кем яратмасын инде аны. Кайнар чәй эчмәсә дә, кайнар хит исеменә лаек булырга теләүче Айдар Тимербаевны тыңлыйбыз. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Нигә без нигә уйламагандыр дә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Онытырлык түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән
Кайтарасың килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Кайтарасың килә яныма. Хөрмәтле тамашачылар, сездән тавышлар килеп тора, бу әлбәттә шатландыра. Һәм инде тагын бер кат әйтеп үтәм, хәзер шалтыратырга да, SMS юлларга да кирәкми, бар тик ВКонтакте шелтәрнең Болгар радиосы төркеменә генә кереп, сез тавышларыгызны юллый аласыз. Тавыш бирү таблицасына керәсез һәм инде бармак белән төртеп яраткан башкаручыгызны сайлыйсыз. Барысы да бик гади һәм гомумән бушлай. Һәм инде атна дәвамында сез шулай ук үзегезнең яраткан җырларыгызны ВКонтакте шелтәрендә тыңлап бара аласыз. Без дәвам итәбез. Радик Миңнебаев ашарга пешерергә ярата. Алай гына да түгел, Радик пешергән ризыкларны башкалар да мактый-мактый ашый икән. Шәхсән үзе Радик кайнар ризыкларга өстенлек бирә. Әле генә мичтән чыккан бәлеш, менә хәзер кайнаган аш башкача тәмле бит ул, дип елмайды Радик. Тузлы бурычлыга килгәндә, җырчы фикеренчә, туз һәм бурыч чамасы белән булганда гына ризык тәмле була. Кай вакыт төрле тәмләткечләр кушып азыкның чын тәмен бетерәләр, дип белдерде ул. Радик Миңнебаев башкаруында беренче мәхәббәт җырны шатсагыз, тавыш калдырган үтмәгез.
эфирда кайнар хит парадыбыз дәвам итә. Тавышлар килеп тора, җырлар яңгырап тора. Һәм инде киләсе башкаручыларыбыз Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар каршы алыгыз. Айсылу, кайнар хит тапшыруын бик матур алып барасыз. Сезнең дә җыр катнашсын иде. Минем тавыш Виталий Агаповка дигән тамашачыбыз. Җылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, инде шулай мактагач тагын да ныграк тырышасы килә. Һәм гомумән, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән аралашу шул кадәр җылы, җанга рәхәт булды. Һәм киләсе атна дәвамында да сез үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз һәм туры эфирда без аларны әлбәттә укырбыз. Ә безнең бүгенгә соңгы җырабыз Винариз Ил-Егеттән булыр. Махмутова, жәй бітәбейді, клипті шәресі бар. Сен вообще нормальный кіші ме? Сен вақытның көп ме екенін білесің ме? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жәй бітәбейді. Білесің ме? Менің клип шундай болырға тиіш. Şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine para, senin bilen kavuştuk. Hirinleri şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına.
за громко, нарушаем 5 утра. Көңілдеме? Камеру убери. Давай громче. Иринler şiye kebe Balıkan tatlığından Senin aşağı şandığın bir Mekaret saflığına Клипларны олай қазір түсірілді. Клиплар креативный болырға тиіс, спортивный. Клиптан шок болырға тиіс. Жарар. Şiyelikке kıyaştı şen Sibi baltık nurları Ömürde de min unutmam Bu dünyada sin varım Irinler şiye kebe Balıkan tatlığından Sinin aşağı şandığın bir Mekaret saflığına Irinler şiye kebe Balıkan tatlığından Sinin aşağı şandığın bir Mekaret saflığına Ну, сядешь? Вообще нету. Сена Гүлбара болмая енді. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Нешеге шату келді? Şiyelikte rəfədi bizgə Şiyelikte uandı Kız o şiyelerini salab Biz bir gəlib yuvandık İrinler şiye kebe Balıqam tatlığından Senin aşağı şandığın min Məhəbbət saflığından İrinler şiye kebe Balıqam tatlığından Senin aşağı şandığın min Məhəbbət saflığından Нарис, анда КамАЗ келді, шия білән. Точно, менің клип шия турында бит. Шиелер білән. Балада яна! Кто заказывал шияны? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinler şiye gerek Balıkan tatlığından Seni aşağı şandığın min Məhəbbət saflığına İrinler şiye gerek Balıkan tatlığından Seni aşağı şandığın min Məhəbbət saflığına Seni aşağı şandığın min Məhəbbət saflığına Kaynar hit, kaynar hit Bulgar Radyosu'nda Тағын бір қат барығызға да сәлем, біз тұры эфирдан. Хәм бүгін жеңуші болып Лилия Муллығалиева ашықланды. Құтлыбыз. Сіз мыңа шыннан да лайық. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна дәвамында Булгар радиосы төркемендә җырларны тыңлагыз һәм тавышлар юллагыз. Безнең белән булугыз өчен рәхмәт. Сезгә матур яллар телим мин, Айсылу Габдинова. Мин сезне яратам. Kaynar